Hayırlı tevlik vakitleri hürmetli Azadlık Radyosu'nun Kızgan Taba tapşırığının videolarını karayışı dostlar. Biz bugün әлеге tapşırıda yılga yığımғақ ясыйбыз деп ilan ettik. Aldan ok әңгәмәне башлаганчы һәм бүген минем әңгәмәдәшем матбугат.ру порталы җитәкчесе һәм веб студиясе татар сайтлары ясаучы Данил Сәфәров Кызган Табада кунакта. 2014 ел татар сайтлары өчен уңышлы ел булдымы? Һәм укучылар арттымы? Ул безнең бик тә ярата торган сорау инде бирергә. Ул сораудан башка минемчә безнең тапшыру кызык булмас иде. Мен ойлаймын 2014 елда татар халкы интернетка ничектер ташкын булып кирмәгәндер. Әмма үсү бар, бигрәк тә менә социаль челтәрләрдә. Әгәр элекке елларны социаль челтәрләрдә менә шул ВКонтакте атыйк күбрәк яшьләр утырган булса, татарча сөйләшүчеләр арасында, әйме? Хәзер инде шул яшьләрнең әти-әниләре күренә башлады. Алар утыралар, лайклар куялар, ниндидер менә шул. Бу ничәнче елгы әти-әниләр инде? Мәсәлән, 50-нче елгы кешеләр. Менә шушы быелгы хәзерге студентларның әти-әниләре 50-нче, 60-нчы елгы абыйлар һәм апалар күренә башлады. Масса күләм халык барыбер дә менә бу русларда бар бит лайкать котиков дигән сүз. Бу татарга да хас әйбер. Күпчелеге кызыклы фотоларга лайк куялар, башкаларга сөйлиләр, ниндидер юмор, аш-су киңәшләре бар шул тирәдәрәк күбрәк трафик. Әйе. Синең бүгенге көндә 3 порталмы, 4 портал бармы? Ничә синең хәзер? Ничә сайт бар? Ну, синең карамактагы. Портал дип икесен портал дип атарга була. Матбугат.ру һәм Татпресс, шулай ук туйлар.ру дигән туйлар сайты һәм фермерлар.ру дигән бушлай игъланнар сайты бар, әмма аның теге хәле яхшылардан түгел дип әйтик. Уникаль карап торучылар күпме инде? Безнең кызыклы сорау, бер-беребезне күзәтәбез, карыйбыз. Кайсы сайтның? Матбугат.ру, Татпресс.ру һәм туйлар.руның. Матбугат.руның уникаль күрүчеләр саны тәүлек дәвамында 3200-ләр, менә шушы көннәрдә. Ул арттымы 2004 елда? Әйе, артты. Күпмегә? Әйе. Узган еллары 2000 ярымнар шамасы иде. 2000 ярымнардан 3200 стабиль турында сүз бара. Татпрессыныкы шулай ук артты. Элек 4000 иде, хәзер 5000-6000. Әмма мин бу артуны бик зур теге сикереш дип әйтмәс идем. Бу нормаль арту. Нормаль артымы? Чөнки рубльнең төшүп, долларның үсүе дә сайтларга шул бизнес онлайн язды, безнең 150 меңгә җитте дип тагын ниндер сайтлар арту күзәтелде. Һәм синдә дә бераз күзәтеп алды бу гайы. Юк, бу вакытлыча гына күренеш долларның. Әгәр ниндер актив темалар була икән, актив яңалыклар, ул көннәрне әлбәттә артып ала. Мәсәлән, теге яки бу театр актерының үлеме мәсәлән күбрәк кертә, хәтта менә шушы долларга караганда. Матбугат.руга ие. Менә кемдер уйлый икән, менә узган елларны Камал театрында шактый үлем китем булды, әйме, ниндидер бәхетсез ел булды ул Камал театры өчен. Андагы менә шушы яңалыкларны үлүгә трафик бик зур артып китә безнең. Менә ул теге кызганыч хәл бер яктан, әйме, теге трафик арту күңелле хәл түгел, әмма шундый факт. Туйлар.руны әйттеңме? Туйлар.руның күрүчеләр саны бик теге төрлечә була. Иң аз дигәндә 600, иң күп дигәндә 1200. Менә шушы вилкасы, кайшысы бик зур. Ни өчен сорадым? Чөнки бу Кызган Таба тапшыру безнең бит яшьләргә юнәлгән. Элек ул үземнең үсүгә бәйледер инде. Элек 15 яшьтән алып, 14 яшьтән алып тапшырулар эшләйдек, шундый яшьтәге кызыклы геройларны сайларга тырыштык. Хәзер инде минем яшь 30-га якынлашты. Минемчә безнең әңгәмәләр кызык 25-тән югарыларга. 25-35 арасындагы кешеләр күбрәк тыңлый. Менә алар синең сайтларга керәм, менә шундый 25-35 яшьлек кешеләр. Һәрбер сайтның үзенең нишасы, үзенең мөхите булырга тиеш. Мәсәлән, әгәр син туйлар.руны аласың икән, андагы аудитория яшь кызлар. Һәм без аны беләбез. Әгәр без менә туйлар.руның ВКонтакте үзенең бите бар бит инде. Андагы дусларга күз салсак, барысы да 15 яшьтән алып 1-25 яшьтәге хәтле кызлар күпчелекне тәшкил итә. Ул безгә бик уңайлы, ни өчен дигәндә, алар потенциаль туй үткәрүче кешеләр. Ягъни алар яки туй күлмәге турында хыялланалар, яки инде аларның менә килеп җиткән туйлары, һәм хәтта тамадалар, видеооператорлар сайлаганда да күбрәк ирләр йөрми,
кияүләр түгел, кәләшләр күбрәк Алар шушы активлык сайтка күрсәтә. кереп, үзләренә тамада яки видеограф, фотограф сайлыйлар инде. Эзлиләр. Иә. Чөнки нәрсәгә әйтәм, монда килгән кызган табага килгән кунаклар да бар, тамадалар, алар еш телгә алар, туйлар усайты. Менә анда игълан бирдек. Туйлар белән хезмәттәшлек башлаяк дип, ул ниндер алар өчен яңа бер күренеш, ниндер яңа бер площадка, мәйдан дип әйтимез, үзләрен күрсәтергә. Менә аның үзенчәлеге нидә? Ни өчен алар нәкъ менә туйларда күрсәтергә тиешләр, анда үзләренең социаль челтәрләрендә генә күрсәтмәскә. Шунда гына күрә бит инде бер караганда җитә кебек уйлыйлар алар. Әгәр мин Тамада булган булсам, минем бер тапкырда туй алып барганым юк. Әгәр мин туй алып баручы булам икән, мин мөгаен шундый стратегияны күз уңында тотар идем. Һәрбер туй журналында, һәрбер туй сайтында минем турында мәгълүмат булырга тиеш. Ул зур булмасын, бер битлек булмасын, ул ярты бит булсын, битнең 4тән 1 өлеше булсын. Әмма әгәр ул синең бизнесың икән, димәк син аны алга тәргә тиеш, үзеңне рекламаларга тиеш. Күп журналистлар да сорыйлар инде, ни өчен башка сайтлардан укучылар күбрәк. Ул менә шушы комментарийларга бәйлеме, анда комментарий дип инде кешеләр бер-берсен төртәләр, шиметәләр, үстерәләр дә, кимсетәләр дә, барсы да бар инде анда. Ул исемнәргә бәйлеме, статьяларның, язмаларның исемнәренә бер карасаң бит инде шулай журналистлар гаҗәпләнә, Азатлык радиосы журналистлар да гаҗәпләнә. Бит матбугат үзе язмый язмаларны күчереп кенә бастыра, ничек күчереп бастырган өчен дә кеше шулай агылып керә микән инде дип сораулар күп. Чынлыкта бу трафик, безнең трафик шактый зур. Ул трафик тиеннәр буенча җыелды дисәң дә буладыр аны. Берәм-сәрәмләп җыелды ул. Менә без матбугатны портал дип атыйбыз. Ул шуннан да портал. Ул яңалыклар сайты гына түгел. Бездә була онлайн рәвештә карарга татар телле һәм башкорт телле телеканалларны, татар радиоларын тыңларга була, танышу, кавышу бүлеге эшләп килә безнең, китап алышу, районнар буенча форум бар, һәрбер район үзе аралаша. Аннары туган көннәр. Көн саен күрсәгез, көн саен татар дөньясыннан, татар дөньясында билгеле кешеләрнең туган көннәре язылып бара көндәлек. Һәм матбугатруда безнең ял көннәре дә Эленә хәбәрләр. Ял көнсез эшлибез без һәм төшке ашка бүленүсез дип әйтергә була. Шулай әйтә җыелган трафик. Заманат таләбеме? Ни өчен менә хәзер шимбә ял көннәрдә сайтлар эшли башлады, чөнки элегрәк атна уртасында эш көннәрендә хәбәрләр эләләр дә язмалар, шимбә ял көннәр ял итәләр. Ә хәзер күрәбез, популярлык артыннан куалармы, гел нәрсәдер эшләргә тырышалар. Бу көндәшлек, конкуренция бу әле татарда гына түгел, урысларда да күбесендә юк. Рус сайтлары шактый актив, яңалык сайтлары җомга көнне эшен тамамлыйлар да, дүшәмбе көнне обедларга гына, төшке ашларга гына яңалыкларын бирә башлыйлар. Имеш, җомга көннән дүшәмбе көнгә бернинди дә хәбәр юк, дөнья туктала, аларны көтеп тора, чыкканнар эшләреннән алай булмый. Оператив рәвештә биреп бара кирәк. Безнең матбугатруда әгәр яңалыкларда ул бирелмәсә дә, теге мәкаләләр лентасында безнең бар онлайн хәбәрләр дигән бүлек, анда шуннан да менә оператив рәвештә бирелеп барыла. Һәм безнең бар һичшиксез моны эшләүче кеше, дежур кеше, сорау шуңа бәйле иде. Төрле кешеләр син матбугатруда пресс-соруында бер агентство типтә, бер айрым бинада утыралардыр инде, офислары бардыр, кешеләр анда 10-15 кеше утыра торгандыр дип тә уйлаучылар бар. Бераз кухнясын ачып бирсәң иде ничектер. Нәрсәсе белән ул ничек эшли ул менә матбугатур, менә бу 3 портал. Берничә ярдәмчем бар. Һәр кайсының үзенең сөйләшенгән эше. Ул эшне алар алып баралар, планлаштыру бар. Ничә ел инде хәзер нәтиҗә ясау бар. Бу эш системасы корылган, ничә еллап инде? Матбугатру бер 6-7 ел эшли, һәм һаман нәрсәдер яңалык өстәлеп бара. Һәм алга таба да менә сайтларга тагын өстәләчәк, тагын бер сайт ала бирсә, ул турыда хәзер әйтү урынсыздыр әле. Нишләп? Чөнки син аны бер әйткәнең, матбугат очрашуында Болгар радиосының артистлар дигән сайт ачыла дип әйттең син. Син интервью бирүчене юмарлап алучы кеше буларак әйтергә мәҗбүр иттең инде. Ярар, ул да булса татар артистларының электрон каталогын булдырабыз менә. Ни өчен кирәк ул? Татар артистлары күп, алардан туялар да, аларны сүгәләр дә. Бу да шуңа охшаш проект буламы, аларны сүгүгә кырылганмы? Юк, артистларны сүгерлек мәйданнар булай да җитәрлек. Безнең андай максат юк. Безнең үзебезнең бер
бизнес модель деп атарға да буладыр, зур итеп әйтеп алганда, бу инде зур акча эшли торган әйбер түгел. Әмма дә ләкин ул электрон каталог җырчыларга да, артистларга һәм аларны эзләүчеләргә дә бер файдалы майдан булыр дип Өметләнәсең инде. шулай дип. Кайчаннарга халык күрә алачак инде? Без аны яңа елга хәтле өлгербез дип Уйлаган. уйлаган идек, әмма өлгереп булмады. Матбугат ру бүген нинди бар, ул гел андый булмады бит. Ул башта ниндидер примитив структурадан башланды һәм ел сайын нәрсәдер үстерелде. Шуңа күрә аны үстерер идеялар әле бар, әле бик күп. Комментарий Вакытына бүлеге җитә. шул калды кебек. Комментарий булыгы шул Ничек калды. бер-берсенә әйтсәләр, Якташыңны тап дигән бүлек юк иде, танышу кавышу юк иде. Менә син быел нәрсә эшләнде дип әйттең, быел нинди ел булды дип. Аңа кайтабыз икән. Быел менә 2014 елда матбугат руда нәрсәләр барлыкка килде. Онлайн телевидение кирәкме? кирәк дип уйлыйм мин, аны караучылар шактый. Ул безнең идея түгел, аның өчен менә без бер очрашуда мин күргән идем, Кызыл таң газетасы хезмәткәрләре эшләгән. Без ул идеяны шулай ук үзебезгә нитек кулландык. Аңарчы инде безнең радиолар бар иде. Бөтен татар радиолары онлайн рәвештә эшләп киләләр. Барысында бер җирдә тыңларга. Эзләп утырасы юк, сиңа кергәч инде укып, радио тыңлап яки телевизор карап мәгълүмат алып Без менә ничек карыйбыз менә татар кешесенә нинди хезмәтләр, нәрсәләр кирәк. Һәм шуннан чыгып тәкъдим итәбез аларны.